Иделнең ике ярында таштырачак күпер күзгә күренеп озыная. Көндә димиләр, төндә димиләр, объектта эш тәүлек әйләнәсе бара. Нәтиҗәдә монда 45 мең тонналы корылма барлыкка килергә тиеш. Күперне 28 терәү тотып торачак. Бүгенгә 8-е куелган. На данный момент производится надвижка низового пролетного строения на опору номер 23. Хәзер 23-нче терәүне кую эшләре бара. Күпер Иделнең сул ягыннан 600, уң ягыннан 126 метрга төзелгән. Димәк, корылма 23%ка әзер дигән сүз. Күпернең гомуми озынлыгы 3 километр 362 метр булачак. Ул М12 трассасында иң озыны булыр дип көтелә. 4 полосалы юл Югары Слан һәм Лаеш районнарын тоташтырачак. Төп күпер янында менә шундый вакытлыча күпердә төзелгән, аның аша техника узып йөри, төзелеш материалларын ташыйлар. Шул ук вакытта әлеге күпер суднолар йөрешенә дә кымаучаламый, алар өчен махсус ара калдырылган. Ә инде төп күпер төзелеп беткәч, әлеге вакытлыча күперне сүтәчәкләр. М12 трассасы Россиядә бара торган иң зур юл төзелешләренең берсе. Ул Мәскәү, Казан, Екатеринбург аша узып, илдәге транспорт хәрәкәтен тизләтәчәк олы юл. Аның 142 чакрымы безнең республика аша уза. Татарстандагы төзелешнең ничек баруын бүген Россия вице-премьеры белән Татарстан премьер-министры карады. Марат Хөснуллин журналистларга М12 трассасының Мәскәү өлкәсендәге 100 чакрым арасы вакытыннан алда әзер булачагын белдерде. Мы никогда за всю историю российского строительства за 2,5 года не строили такого уровня трассы. Никогда. Россия тарихында бер кайчан да 2 ел ярым эчендә мондый трасса төзелгәне булмады, әмма М12-гә карап без моның мөмкин эш икәнен күрәбез. Әлбәттә, җиңел түгел, бик зур хезмәт. 4 участокта эшләр алда бара, 4 участокта график буенча. С небольшим отставанием, но базово пока мы видим перспективу закончить этот участок в 2023 году. Россия хөкүмәте М12 төзелеше өчен өстәмә 150 миллиард сум акча бүлеп бирәчәк. Тагын 260 миллиард сум Казан, Екатеринбург өлешен төзү өчен бу участокны 2024 елга кадәр төзеп бетерергә планлаштыралар. Трассаның гомуми бәясе хәзер 820 миллиард сум дип бәяләнә. Но раз мы на год раньше дорогу строим, соответственно, нам и деньги нужны на год раньше. Юлның төзелеше тизрәк баргач, акча да иртәрәк кирәк дигән сүз. Өстәмә финанслау турында карар кичә кабул ителде. Аны ил президенты да хуплый. Опережающее строительство данной трассы. М12 төзелешендә өстәмә юллар булу да мөһим. Алар арасында Шәле Баулы юлы да бар. Ул М12-не М5 белән моннан тыш Татарстан һәм Башкортстанны тоташтырачак. Работы идут полным ходом. Шәле Баулы юлын төзү тулы куәтенә бара. 4 миллиард сумга эшләр башкарылган инде. Тагын 20 миллиард сумга планлаштырыла. Подрядчы оешмалар билгеле. Төзелеш 3 этапка бүленгән. Подрядчика на 3 этапа. М12 төзелеше барышында Яршалы һәм Түбән Каманы урап узу юллары да барлыкка киләчәк. Кама аша күпер салына, аның төзелеше башланды инде. Шулай ук Яршалы, Башкортстан арасында калган 2 полосалы юллар да 4-кә кадәр киңәйтеләчәк. Лаеш районыннан Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.